şunda o'tgan boshqurt otli Ariflan. Şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt otli Ariflan. Boshqurtiston bog'zog'i Ariflanlar turgan yer, Ariflanlar bobosi qahramonlar yurgan yer, Ariflanlar bobosi qahramonlar yurgan yer. Başkurdistan, Gürcistan, Kırgızistan, Türkistan, şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt degan Ariflan. Şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt degan Ariflan. Başkurdistan, Gürcistan, Türkistan, Türkistan, şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt degan Ariflan. Şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt degan Ariflan. Başkurdistan yaşayın, Türkistan yaşayın, şunda doğgan şunda o'tgan Ariflanlar yaşayın, şunda doğgan şunda o'tgan Ariflanlar yaşayın. Başkurdistan, Gürcistan, Türkistan, Türkistan, şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt otli Ariflan. Şunda doğgan şunda o'tgan boshqurt otli Ariflan. Qavmimiz mərtəbəli qonaqlar, hürmetli beygeseler hem bahalawçılar. Hayırlı kez, kadirli tamaşasılar. Hükümetimiz tarafından bıyılgı yılda gaylani sosyal yaklау yılı dep ilan etilib, gayla meselelerin hal etüde, halk yılalaарын tirgitüde zor adım yapаны. Шуға күрәле бүгінгі гала концерттың исемен дә йолаларда гаилә йылыһы дип алдык. Үз көн буе гөрләп барган Ашкадар таңдары икенсе Республика Башкорт фольклоры байрамы куйдасып йомган арала үтеп тә китте. Быелгы байрамда 38 фольклор коллективы һәм 40 кеше катнашты. Бәйгене йомгаклау мәңгәлдә килеп йетте. Байрамыбызга ям өстәгән, махсус призларга лаек булган бәйгеселәрдә сәхнә түренә сахрабыз.
махсус приздарды Республика Халык ижады үзәгенең фольклор белгесе, жюриның яуаплы сәркәтибе Гөлгүнә Вәлид кызы Баймырдина тапшыра. Хөрмәтле бәйгеселәр, кунактар, безнең тантаналы шундай байрамыбызда иң беренче бүләкте Кайбулла районыннан Камил Илембәтовка ер осталыгы өчен тапшырабыз. Төмән өлкәһенең иң яшь йырсыбыз Ләйсән Бураншина 4 яшь. Көйөргәле районы Янтөяк башкорт халык фольклор ансамбленең җитәкчесе Мәрьям Юлдабаева. Благовар районы Аманат башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Әлия Арыкланова. Шишмә районы Гөлназира башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Сәвия Гафарова. Стәрлетамак районы Юрматы башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Гөлзия Дашкина. Нефтекама каласыннан Нардуган башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Айрат Хөснуллин. Стәрлетамак каласы Талир Тәнкә балалар фольклор ансамбленең җитәкчесе Илмира Ямагулова. Салават каласы Дуслык башкорт фольклор ансамбленең Айгыза Филиппова җитәкчесе. Күмертау каласы Урал бөркеттәре балалар фольклор ансамбленең җитәкчесе Ирек Назаров. Стәрлебаш районы Яйгыр нурлары өлгеле фольклор ансамбленең җитәкчесе Хөрмәт Зөбәеров. Сатмагош районы Яйгыр башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Розалия Хафизова. Башкорт илен йыйган, башкорт рухын алдына алган, данлаган, турлаган, йырдарда йырланган ямлы ашкаларлы Стәрлетамакка шул тиклемдә зур рәхмәт. Йолаларыбызды тергедеп, торгызып йөргән ошындагы бәйгесләргә һезнең тарафтардан күк кабыгы асылгандай булды. Күк кабыгы асылган мәлдә кеше теләк-теләй, дөньяларыбыз имен торган, гаиләләребез түгел булган, ата-инәнең фатихаһында яшәргә язһын. Стәрлелә тигән җирнең ил агаһы Илгиз Кадир улына Аллаһ Тәгалә һаулык, тазалык, озын гомер бирһен дигән теләктә калабыз. Һәм бәрәкәтле Стәрле yerендә 2010 елда икән аман очрашырга насыйп итсен һәммәбезгә. Диплом менән Дәүләкән районы Әхирәттәр башкорт халык фольклор ансамбле җитәкчесе Кифая Минлиголова бүләкләнә. Тәтешле районы Умырзая башкорт халык фольклор ансамбле җитәкчесе Светлана Нурлыгаянова. Ейән Сурай районы Хомай башкорт фольклор ансамбленә җитәкчесе Земфира Абдрахманова. Аскын районы Хазина башкорт халык фольклор ансамбле җитәкчесе Дим Галимов. Ишембай районы Хазина башкорт халык фольклор ансамбленә җитәкчесе Сәрия Бахауддинова. Әбиялил районы Гөлназира башкорт фольклор ансамбленә җитәкчесе Клара Ямагулина.
Кайбулла районы Куш юлы башкорт халык фольклор ансамбліне етәксігі Әсма Усманова. Гафуры районы Асанай башкорт фольклор ансамбліне етәксігі Разиля Фаттахова. Кушнарен районы Хандуғас башкорт халык фольклор ансамбліне етәксігі Фадиз Нуриуллин. Шаран районы Дағыштар башкорт фольклор ансамбліне етәксігі Рауфия Даулетова. Салават қалағы Илхам шишмәләре башкорт халык фольклор ансамбліне дипломант исеме. Ырымбур өлкәһе Юшатыр ер фольклор ансамбліне дипломант исеме. Агидел ерын офта башкарган Кырмыскалы районынан Минниса Камаловага диплом исеме. Үз төбәгендәге халык ерын офта башкарган Федоровка районынан Ишмурат Маликовка дипломант исеме. Мияке районынан Мөхәммәд Садыковка дипломант исеме. Һәммәгезгә һаулык, бәхет һәм 2010 елда Алла берһа тагыла осрашырга насип булган. Рәхмәт. Халык ижадын хаклаганы һәм үстергәне өчен Аксалата премияга лаек булган бәйгесләрдә байрам түренә сакырабыз. Премияны Республика халык ижады үзәге директоры, Ашкадар таңдары 2-нче Республика башкорт фольклоры байрамының директоры Байрас Вәли улы Ишбердин тапшыра. Беренче премия Уй төбәгендә халык ижадын хаклаганы һәм үстергәне өчен Фидан Шафиковка, Мияке районы. Уй төбәгендә халык ижадын хаклаган һәм үстергәне өчен Аетбай Файзуллинга, Кыйгы районы. Кайбулла районы Әсма Усмановага. Стәрлетамак калаһы Рәис Әбубакировка бирелә. Ырымбур өлкәһе Түлгән районы йырсыһы Рәйсә Халиковага бирелә. Тәфтиләү йырын оста башкарганы Тәтешле районынан Мансур Назибуллинга бирелә.
Иенсора районынан халық йырдарын оста башкараусы Вафа Мәулитовка бирелә. Уел йырын оста башкарган Зәвил Хөбетдиновка бирелә. Стәрлебаш районы Люция Байназаровага бирелә. Хөрмәтле катнашучылар, мин һеҙҙе ысын күңелдән ошо байрам менән котлайым һәм һеҙгә киләсәктә ижади уңыштар теләйем. Рәхмәт. Башкорт халык биюләре номинацияһында еңеп сыккан бәйгеселәрде майдан түренә саклабык. Бәйгеселәргә дипломдарды Башкортстандың халык артисы Радмир Сәрвәр улы Бадретдинов тапшыра. Аскан районынан хатта шәп дигән егетем Радиф Балакаев дигән. Айгула районы Кодалар биюе Шаяхматов Әнвәр Асаев иптәшкә. Ишембай районынан Фазылгаян Гамалетдин иптәшкә. Ауруаз районы Оста биюсе иптәш Ханагат Имановка. İkinci bölgede beyimsilerimiz azrak buldu. Kilehi 10. yılda rukovodителдер buna ihtibar eterge gerek. O Başkırt'ın kurayı kırında yarı beyi olmaha miningse nemenir gitmeden şekilde hizge olmuşlar. Şu tilekti uylağız. Rahmet. Rahmet. Халқымыздың жоғалып барған үзгәүдәрде, қыл-құмырдау яуды, құш булып хайрауларды бүгінгі күндә тергеду юлында эшләгән бәйгеселәребез бар. Һирәк осрай торган жанр номинацияһында 2 бәйгесебез бар. Бәйгеселәрдә котларга Башкортстандың алкаланган сәнгать эшмәкәре Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфө дәүләт сәнгать академияһының Башкорт музыкаһы факультеты деканы, профессор һәм күренекле композитор Айрат Минәхмәт улы Кубагышевты саклабыз. Кыргызкалы районунан имитатор Илдар Хәсәнов. Имитатор құш булып барасы. Сибай қалаһынан эзләү ситеп алган Баязит Хайнуллин эзләү сәнгатын генә түгел, борынгы мына кулында күреп торагыз, кылкымызда уйнау ысулларын үзләштерүче әлеге вакытта киләсәктә без аны кылкымызда тәрбияләүчеләрнең бере булып күрәһе килә һәм дә ул борынгы башкорт халык уен коралы ятаганды әлеге вакытта үзләштерүче китәләр. Котлайым әді. Бірге барғызға ұштатырайын, сәлін қалып.
фольклор коллективлары араһынан 3-нче урынды яулаучы лауреаттарды сәхнәгә чакырабыз. Лауреаттарга дипломды Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Академиясының Тел һәм әдәбият институтының фольклор бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Гөлнур Рауил кызы Хусаинова тапшыра. Ашкадар таңдары 2 фольклор байрамында 3-нче урынды яулаучы Бакалы районы балалар ансамбле күбәләк бүләкләнә. Федоровка районы Ай Гүзәл башкорт фольклор ансамбле бүләкләнә. Авыргазы районы башкорт халык фольклор ансамбле бүләкләнә. Әкшәй районы Замана башкорт халык эстрада фольклор ансамбле. Кыйгы районынан келген башкорт фольклор ансамбле. Төмән өлкәһе Сургут калаһы Шатлык башкорт фольклор эстрада төркеме бүләкләнә. Бәйгесләргә артаганда уңышлар теләйм һәм 2010 елда очрашканга тиклем һаулыгы.
Шатлык башкорт фольклор коллективы. Икенсе урынды алган бәйгесе коллективтар сатырыла. Лауреаттарды Рәсәй Федерациясының аткаланган Башкортстандың халык артисты Тәнзилә Хамид кызы Үдәнбаева тапшыра. Күгәрсен районы, Күгәрсен ынгылары балалар фольклор ансамблена Кыдрасова Сайфуллина икенче дәрәҗәле диплом һәм лауреат исеме бирелә. Өфе каласы Нариман Сабитов исемендәге музыка мәктәбе Дуслык фольклор ансамблена җитәкчесе Руслан Рахмангулов. Стәрлебаш районы Күндерәккәй Башкорт халык фольклор ансамблена җитәкчесе Люция Байназарова. Кырмыскалы районы Берлегән Башкорт фольклор ансамблена җитәкчесе Наилә Ишемкулова. Барыгызга уңыштар теләйем. Киләсе сорашканга тиклем хушлашабыз. Ассаламуалейкум, ырылдаштар, тугандар, ягыр, бүряндар, кыпсактар, тамяндар, үтәргәндар, юрматлылар, барыгыз да бындалармы? Бындалар! Аллага шөкер, көндәребез имен, илебез тыныч тора. Артаганда шулай булһын. Мына икән булгас, тагылайга инде. Һәр вакыт ошлай бергә булайык. Тату, дуст, бердәм яшәйек тугандар. Илебезне, йөребезне, телебезне хаклайык. Бүгенге инде мин асык дип игълан итәм. Әйдәгез, уйнагыз, көлегез, рәхәтләнеп ял итегез, ырылдаштар. Йыендар котлы булһын. Амин, шулай булһын. Кемдер ата җитез белә, кемдер көрәшә белә, барыгызды ярыш көтә, кемдер үтә, синесне бүләк
булмас сәсәтһеҙ. Әйдә дустым, зур байрам ҡайтҡанлы, 450 үҙенә тамтыр яуап табайыҡ. Инризамын. Әйдә башла. 450, Күп милләтле, 450. ныҡ билле, 450, Халҡын дәртле, 450. ҡыуыным көслө, 450, Йәмле, ғәмле һәм ҡеүәтле, 450. йырмаң иле, 450, Мәсетле һәм сиркәүле, 450. бер һүҙле вә ҡөҙрәтле, 450, дуҫлыҡҡа 450, ныҡ билле, йырлы, илле. Күкте ғәзірудашты, иліне һәм тыңлайық. Dur yayınğa gelgəmin, hüdüm eytə gidəyim. Min bəxət yabayırda, inem verəm halqım var. Dandı başım balağı, hüdeyirdə oğum var. Başqır digən dur halqım, oğluna bir kutkan var. Ürlü yolda bizderim, yerin halkın kalırga, baştır köyüm yığam. İlge önem halkanım, ben üstüne şidim var. Kurdun çağa varıp, kurdun uçek aydın var. Ағас үҙенең тамырында үҫкәндәй, шишмә үҙенең һыуы менән аҡҡандай, дала үҙенең ҡалғаны менән сыңлағандай, милләт үҙенең халыҡ ижады аша үҙен белгертә. Уның булмышы, барышы, юлының йүнәлеше халыҡ ижадында күренә. Уның генераль линияһы, йәшәү линияһы шунда асыҡлана. Ижады бар икән, ул йәшәй, үҫкән ағас һымаҡ. Ижады бар икән, ул тере. Һәр нәмә ҡасан да булһа матдәләшә. Беҙҙең бошонған, шикләнгән, ҡайса ҡурҡҡан мәлдәребеҙ бар. Унһыҙ булмай ул. Башҡорт бер ҡасан да көрәшмәйенсә йәшәмәгән. Булат ҡылыс менән, ҡасандыр ҡылыс Булаттай үткер аҡылы менән. Йыры булған халыҡ йығылмаҫ, көйөн күммәгән халыҡ үлмәҫ. Илем тип, иркем тип осҡан бөркөт итектәрҙән генә тибелмәҫ. Һәм коллектив ижад, төркөм ижады нисек туплана, ул шулай милләттең тупланыуын саҡыра. Һәм ул йөрәк һымаҡ нисек тибә, шулай итеп тибеүҙе дауам итеүҙе саҡыра ул. Уның тылсымы шулай. Ул беҙҙән генә тормай ул.
бернисә буаттар энергетикаһын, бернисә буаттар аңын үҙендә туплаган халык ижадын сәхнәгә сыгарып һәм ышандырыр итеп, күҙ яше түгерлек итеп мөлдерәмә тулы залдар илап ултырырлык итеп күрһәтеп ҡаралы. Мин мең рәхмәтлемен халҡыма, халҡымдың ижадына. Ошо райондардан телем, юлам, ижадым тип әйтмәҫ һүҙен тылсымлы йыр яки йола коды аша әйтә алмаған һүҙен әйткән халыҡ бит ул. Һәм шуға күрә Ашҡаҙар таңдары ифрат актуаль майҙан, тарихи майҙан, сәйәси майҙан, нәфис майҙан. Беҙҙең йөрәктәребеҙ яңынан тибергә яңы ход ала торған майҙан ул. Дауам итһен ул, булһын ул һәм бар булһын. Һәм шуның өсөн барыбыҙ ҙа бик күп көс һалырға тейешбеҙ. Илһөйәрлек тойғоһо башҡортта бер ҡасан да ярты-йорто булмаған. Ул теге ғәфү үтенәм, ҡатын йә йөклө була, йә ярты йөклө булмаған һымаҡ башҡортта йә ул илһөйәр, йә ул һатлыҡ. Урта тирә беҙҙә булмаған. Башҡорт үҙенең башҡортон яманлап һөйләй икән, ул һатлыҡҡа тиң. Башҡорт үҙенең илен, телен, ерен яра инде тип башын беләгенә һала икән, ул һатлыҡ. Бына шул идеологияла беҙҙең хәҙер нығына торған сағыбыҙ. Бына шул идеологияла беҙ хәҙер йәшәй торған сағыбыҙ. Һәм бына ошондағы пульс, ошондағы йөрәк тибеше шуны күрһәтә. Мин шөкранә тим. Ә инде Зәйнәп Биишева атлы исемде күтәргән педакадемияның бына ошо ҡәҙәре йөрәк тибешендә итеп ҡот ҡайтыуын күрһәтеүе һәм шул ҡот ҡайтыуҙы моделләштереүе ул үҙе моделләштереүгә тиң бәрәбәр булды. Һәм бына янымда илап ултырған дәрәжәтле ағайҙарҙың йөрәк тибешенә ҡарап мин уны тағы ла бер тапҡыр аңланым. Ҡалай ҙа көслө халыҡ ижадын, ҡалай ҙа дәһшәтле, бер ниндәй ҙә буйһыныуға һәм ҡарыуға бирелмәй торған дәһшәтле көс ул. Бәйгеселәрҙе ҡотларға жюри рәйесе, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев ордены кавалеры, филология фәндәр докторы Розалия Әсфәндияр ҡыҙы Солтан Гәрәевна саҡырабыҙ. Иглин районынан Ак Бирмә ансамблена беренсе урын ҡайтарабыҙ. Беренсе урын. Беренсе урын Иглин районы. Әбйәлил районы Миләш фольклор ансамблена. Шулай уҡ беренсе урын Миләш фольклор ансамбле Әбйәлил. Майҙандарҙың булауҙағы батайтыу йола талабы, изге теләк һүҙең аға, изге теләк һүҙең аға. Эйгенәм ғәзиз илгенәм, иҫәнгенә булдың илгенәм, тергенә булһын телкәйең, талғын ғына иҫен елекәйең. Ой, илгенәм ғәзиз илгенәм, иҫәнгенә булдың илгенәм,
Таза, туғайларыма, өдемде қысқыра, өдеме. Seviş baktım, bu yeğenimiz, düllü kızsın ödeme, bütün güzel kapkınlardır bir dene. Vallahi taktım, kurt buldum. Ay bu dene, yol boyladım ileri. Ay bu dene, yol boyladım ileri. Vereyim kendine ne, bağırıp diline ne. Vereyim kendine ne, bağırıp diline ne. Ay bu dene, mutlu gitte başlardı. Ay bu dene, mutlu gitte başlardı. Kaynımından kaynakayım, pırpır diye başlardı. Kaynımından kaynakayım, pırpır diye başlardı. Akilinin bu dönemde unutturayım Mustafa. Akilinin bu dönemde unutturayım Mustafa. Şubu dene bu bağda yatırayım Mustafa. Şubu dene bu bağda yatırayım Mustafa. Ay bu dene, yol boyladım ileri. Ay bu dene, yol boyladım ileri. Vereyim kendine ne, dağılıp dibine ne. Vereyim kendine ne, dağılıp dibine ne. Иң толқынландырғыс мәл келіп жетті. Башқадар таңдары екі республика Башқұрт фольклор байрамы гран-приін тапшыру үшін Башқұртстан Республиканың мәдениет һәм милли саясат министры урынбасары Камила Яудат кызы Дәүләтованы һәм Стәрлетамак кала хакимияте башлыгы Илгиз Хадирулы Шариповты сәхнә түренә сакырабыз. Рәхим итегез. Диплом, Ашқадар таңдары, Республика Башқұрт фольклор байрамында катнашкан Стәрлетамак Дәүләт педагогия академия Ерактау Башқұрт фольклор ансамблена бирде. Гран-при! Бәйгебезнең иң өлкән бәйгесе, хезмәт һәм тыл ветераны, 11 бала атаһы, Баймак районынан Сәфәргали Хәсәновты байрам түренә сакырабыз. Рәхим итегез. Олыны олы итеп белү, башкорт халкының иң матур хидаты. Сафаргали Рахимьянович родился и вырос в многодетной семье. Он как старший в семье, 9 лет пошел работать. Трудового стажа 51 год. Ему сегодня, как было сказано, 79. Он всю жизнь проработал в колхозе имени Салавата Баймакского района Шабаном. У него не было возможности учиться, но он трудился так, чтобы дать образование своим детям. Все дети Сафаргали Рахимьяновича получили образование. Не только образование, высшее педагогическое образование. Все 11 детей. Общий педагогический стаж семьи Хасановых 272 года. У Сафаргали Рахимьяновича внучек ровно 31. 8 правнуков. Буквально 11 октября 2008 года, День Республики, день принятия государственного суверенитета Республики Башкортостан, у Сафаргали Рахимьяновича родился внук. Сафаргали Рахимьянович, мы вас поздравляем, желаем вам крепкого здоровья, успеха, благополучия. Харрокот, еш болыңыз, дәртті болыңыз, батыр болыңыз. От администрации города вручаем диплом и наручные часы с символикой города Стерлитамака. И приглашаем Сафаргали Рахимьяновича и в 2010 году, что он принял участие в нашем празднике. Спасибо вам большое. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле стәрлеләр, вот и завершается большой праздник башкирского фольклора на Стерлитамакской земле, на земле Юрматы. Он наполнил наши сердца добротой, искренностью и новой жизненной силой.
Межрегиональный праздник башкирского фольклора Ашказар Тандара стал наиболее ярким событием культурной жизни Республики Башкортостан и никого не оставил равнодушным. За эти 3 конкурсных дня мы все ощутили богатую и самобытную фольклорную традицию башкирского народа. От имени администрации городского округа поздравляю вас с ее успешным завершением. Хочу поблагодарить руководство республики, Министерство культуры и национальной политики Республики Башкортостан за помощь в подготовке и проведении праздника фольклора. Для нашего города встречать гостей и проводить это мероприятие было и почетно, и очень ответственно. Сегодня хочу сказать спасибо руководителям, которые помогли нам. Спасибо всем организаторам фестиваля, тем, кто встречал и был с творческими коллективами все эти дни, обеспечил безопасность, питание, работу сцены, освещал праздник фольклора в средствах массовой информации. Ваша деятельность тоже создала впечатление о празднике. Безусловно, мы искренне благодарим коллегию жюри, которые вошли в лучшие знатоки и ценители фольклора. Спасибо вам за вашу объективную и высокопрофессиональную работу. Вы не только определили лучших и достойных победителей по итогам конкурсов в различных номинациях, но и сами продемонстрировали свой талант на этой сцене, подсказывали и делились своим богатым опытом. Определить лучших было непросто. От всей души поздравляю коллектив Стерлитамакской педагогической академии «Ирактау», завоевавший по праву гран-при в конкурсе. За этим результатом мы видим упорный труд, репетиции, творческий поиск и ваше стремление изучать, развивать и передавать фольклорные традиции башкирского народа. Но я думаю, победителей намного больше, чем тех, кого сегодня наградили. Ведь само участие на этом празднике уже большая победа. И самое главное, мы достигли своей цели. Участники праздника могли общаться, учиться друг у друга, узнали много нового и полезного на выставке башкирского народного творчества. Мы надеемся, что у каждого из вас появились новые друзья. Хорматле достар, дорогие друзья, в заключение хочу сказать огромное спасибо всем участникам и гостям праздника башкирского фольклора Ашказар Тандара. От души желаю вам здоровья, новых творческих успехов, счастья и благополучия. Добро пожаловать в Стерлитамак в 2010 году. И кемен унсы елда Стерлитамак балағына рахмет етіңіз. Рахмет. Рахмет Илгиз. Академия Хюртерге Камиля Йодеткина. Хайрикис, хурматлы достар, добрый вечер, дорогие друзья. Вот подошел к своему логическому завершению второй республиканский фестиваль-праздник башкирского фольклора Ашказар Тандары. Конечно, эти насыщенные 5 дней прошли для участников достаточно быстро, и мы не успели оглянуться, когда наступает время нам расставаться. Но я думаю, что эти дни для нас были еще одной прекрасной страницей народного творчества, прекрасной страницей демонстрации тех традиций, которые есть у башкирского народа, тех традиций, которые свято хранят те люди, которые приехали сегодня на этот фестиваль. Мне хотелось бы сказать огромное спасибо всем коллективам, которые приехали, поддержали нас в проведении этого фестиваля своим творчеством, духом единства, духом подлинной народности, духом сохранения многовековых традиций башкирского народа и башкирской культуры в целом. Я думаю, что, наверное, благодаря им сегодня есть этот праздник, есть переполненный зал, есть восхищение их творчеством, их талантом, их профессионализмом. Огромное вам спасибо, дорогие участники. Я думаю, для каждого из нас сегодня город Стерлитамак и фестиваль Ашказар Тандары слилось в единое целое. И завершая, мне хотелось бы, наверное, повторить слова тех, кто выходил на эту сцену. Каждый из членов жюри говорил о том, что мы все ждем 2010 года. Мы все желаем вам здоровья, счастья, благополучия, новых творческих успехов, чтобы вновь встретиться на 3-м республиканском празднике фестивале башкирского фольклора Ашказар Тандары. Поэтому до новых встреч, всем благ, успехов, благополучия, счастья. До новых встреч!
Икенче республика башкорт фольклоры байрамының гран-приен ялосы Йөрәктәү фольклор төркеме. Каршы алыгыз. Ey buldum ya, butalavdı, burun yulagısı var ini, bele kıvır kışı var ini, avulga kızgın kilhe, avuldan yabır emel var ini, hatta ule ilde ura biterini.
тавышын тағы ишетем. Төн тынлығын үзіме ишетем. Имен бүгін бик нык шауланып, изеліктер үкхеп иланып, ел егіті ярғып юланып, имендігі тите дөньяның, бәрәкәті ердің киткәнсі, үтәу керек изгі юланып, құт қайтарып жиген юланып. Бабай, неме була ул құт? Құт булып, яшәү көсі, бәрәкәт, ем. Яшәү көсі? Әйе. Нисек уны кайтаралар? Бар инде минем кот сакырган сакта. Әйдә бaba, әйдә. Кот сабалар, кот килә, кияү килә. Кот сабалар, кот килә, кияү килә. Кот сабалар, кот килә, кияү килә. Кот килә, кияү килә. Keleş alıp derdiniz kadar derdin var mı? Hanımı var. Ben kutlu yigit. Yigitler kutlu ola bir dünya nisi. Binaları büyük bulur. Esi tuğlayı gaz bulur. Din dünya tuğanın tanımasıdır, elin belip aramasıdır, sit kışını dost yitirder, bana şunday zamanı yeter, bana şunday zamanı yeter. Mamay, niye yine borsula? Otur gitmeydi. Elle ulgen mi batır bagandar? Otur gitmen tip bildim. Batırlarda danlap yırlagandar. Sallallahu
Aşağı öğrettin mi? Bu taraflarga arabada birirak kuvvet gittiler. Eskisiga niler var? Erkek hava koyamaz. Aye şolay. Burun da babalarımın eskisiga başın erkek geldik var. Buna şolay. Bir menen bize tanışkandı imitirge niler var? Anduğa soğutturgan bu taktı başlarına hula hula. Ay menen koyaştay, ay menen koymaktay. İkigin birge bulagız, yigin ummer itigin. Niceler o? Subhanallah. Totu koytkas. Bereketli koysa yerdi.
Ey din kışım, ulunda kut bulga, yürek vurma yakka yerinde. Zeynep Beyşova исемен йөрөткән Стәрлетамак педагогия академиясы студентлары менән эшләйбез. Бында бит йыелгандар төрле районнардан, авылдардан ысын башкорт егетләре, кызлары, башкорт рухлылар. Алар лекцияларга барырга өлгерәләр, барыгына да өлгерергә тырышалар инде. Сценарийга эшләгәндә ничек шул юзыкты алдыгы код кайтару? Шуны ничек шул темага мөрәҗәгать иттегез? Йөрәгем әрнәй Әхмәт агай Сөләймановтың, Розалия апай Асфандияровнаның хезмәтләрендә бына ошо һәрбер бәләкәй генә бер тарих язылган. Шуларды китаптарын асып караһаң, әлбәттә анда күп төрле фольклор күренештә китереп сыгар була.
Тик аларды укый гына белергә, күрә генә белергә кирәк. Sizge kimdir yordam etti менә? Хореографтар тәртибендә бурычлар булгандыр. Әлбәттә, хореографтар, бездә әйтәм дә инде, бездә бар бию ансамбле дәрвиш, бездә бар курайсылар ансамбле. Бына аларның җитәкчеләре ярдәм, әлбәттә алар ярдәм иттеләр. Рим Аскаров бына шундай матур итеп инде биюләр халда, композициялар эшләнә. Бер үземнең генә эш түгел, бер үземнең генә каданыш түгел бында. Барыһының да каданышы. Кала хакимияте, мәдәният бүлексәһенең рәисе Зөфәр Сагитдинович та инде. Аның ярдәмчесе Раушания Схатовна. Безнең инде ректор Хамид Хәйерварович. Һәм дә проректорыбыз. Әлбәттә алар ярдәм итеп тордылар. Матур итеп ысынлап башкортса костюмдар тиктерергә элек-электән хыялым бар ине. Мин шуңа шатмын. Бына хәзер улар кыйммәттәр элекке борынгы итеп тегелгән костюмдар. Шулай да тырыштылар, акса таптылар бына. Başladar damları, ulu
Шәҗәрәмдә гаилә тамыры тием, йолаларда гаилә йылыһы. Югалтмагыз гаилә шәҗәрәһен һәм хаклыгыз гаилә йылыһын. Гаилә усагын, гаилә хаклаһын. Гаилә усагында дөнья именлеге, илем мәңгелеге, илем именлеге, гаилә тормышының киңлеге. Һау булыгыз, һеҙҙең хәйер фатихала йәшәргә ятһын. Именлектә, исәнлектә осрашырга ятһын.